Быел безнең чын мәгънәсендә бу акциядә ажиотаж, 30-га якын илдә татарча диктант язалар, 60-ка якын Россия төбәгендә Татарстанның бер генә дә районы төшеп калмады, һәрберсендә язалар һәм аеруча зур казаныш Казанда һәрбер диярлек югары уку йортында 30 ноктада әлеге диктантны язачаклар. Biz bu эшне 3 ел дәвамында оештырып киләбез. Һәм моны без эшлибез филология институты галимнәре белән берлектә. Алар безнең монда төп партнерлар. Без дип инде мин татар конгрессын әйтәм, татар яшьләрен әйтәм. Без аны хәтерлим 3 ел элек менә Каюм Насыйри институтларында оештырып, шулай әкенрәп алып бара идек. Быел инде ул шундый чын мәгънәсендә бөтен дөньяда уздырыла торган акциягә әверелде. Мин бик дулкынланам, бик зур рәхмәт чакырган өчен. Мин төнлә укыдым бу повестьны. Бик дулкынланам, бар ниндидер җөмләләр авыр. Мин инде студентларга, бөтен килгән кешеләргә булышырмын алар булса. Мин әзерләндем, бик зур рәхмәт. Һәм инде һәрбер кешегә уңышлар телим. Biz bu yıl 3-нче тапкыр Butun Dünya Tatar Kongresi белән берлектә Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният багланышлар институтында татарча диктант үткәрәбез. Диктантның географиясе тәбрис әйтеп үткәнчә ел саен киңәя. Диктант өчен бу ел үзенчәлекле текстлар сайланды. Әгәр дә ел саен алдагы елларда без бер генә текстны бөтен дөньяга укып шушы текст буенча язган булсак, бу ел 2 текст сайладык. Татарстан өчен ул Гаяз Исхакыйның Көз повестеннән үзек. Чөнки Гаяз Исхакыйның юбилей елы, барыбыз да беләбез, 140 еллыгын билгеләп үттек. Һәм инде Европа өлкәләре, яисә башка чит илләр өчен без быел Абдулла Алишның Нишкәбил әсәреннән үзек сайладык. Мурат Габдулхай улы Каримов, врач, профессор. Казахстаннан килдем, Алматыда яшим. Бу Татарстанның бик акыллы эше. Бу халыкны оештырырга, үзенең татар икәнен онытмаслыга бик зур гына күче бар. Шулай булгач, монда мин бик катты куанам. Аллага шөкер, халкыбыз бетми, халкыбыз бар. Халкыбызның уллары, кызлары көрәшәләр. Минем исемем Эльмира, фамилиям Закирова. Татар телендә диктант язарга 2нче тапкыр киләм. Беренче тапкыр Казан дәүләт медицина университетында язган идем. Диктантка килүемнең сәбәбе татар теленнән үземнең белемнәремне тагын бер кат тикшереп карарга уйладым. Һәм татар теленең дәрәҗәсен күтәргәндә үземнең дә кичкенә генә булса да өлешемне кертергә уйладым. Күзгә төртсәң күренмәс, караңгы төнгә тагы караңгылык куша. Авыр һавага тагы басынкылык бирә. Ошы юк юешлек тәнне баса, албасты пәрие баскан кебек изә. Кырые юк караңгылык җанны ишетә, иске яраларны ачып, күңелне сыкрата. Күкне томалаган авыр болыт, җирне дә, суны да ятарга теләгән кебек түбәннән түбәнгә төшә бара иде. Бүлмәләрендә бер туктамыйча шылтыратып, хезмәтче дә чакырып тормыйлар. Түбәндәге классларда озын көйләрдә гармон көйләмиләр иде. Пароход кына моңланып, зарланып кычкыруында, пыштыр-пыштыр бер урында пыштырдавында дәвам итә. Менә әллә кайдан гына ерактан бер тавыш килә.